Уеннары катнаша алмаса да, шушы 60 кеше язучы артында аның яраткан укучысы тора. Менә шушы укучыны сез 60 кеше, 60 кешене яңадан 60 кешене табып, яза торганнарын табып, юнәлеш бирә аласыз. Менә Чаллыдан 60 эш килеп төшә икән, без дә гаҗәп түгел. Чөнки монда инде иҗат рухы кайнап тора. Сез юнәлеш биреп, менә шушы таләпләр буенча шушы кешеләрне табып, Конкурска җибәрәсе генә була. Әлбәттә, конкурс аша мин дә үттем. Менә Ләйсән Җәүдәтовна әйтеп китте. Бу конкурслар да җиңәрмен дип тә уйламыйсың. Менә ул син язганнарың инде сезне өйрәтәсе юк бит, иң кадерле һәм ул син иң кадерле әйбереңне ярышка җибәрәсең. Сабантуйдагы ат шикелле, менә атны әзерләп чабасың бит инде Сабантуйда. Шуның шикелле син әсәреңне бәйгегә җибәрәсең.